80 яшьлек юбилейна гадәти булмаган бүләк. Татарстанның халык шагыйре Рауль Файзуллинның туган авылы Балык Бистәсе районының Балташ авылы мәктәбендә үз музее ачылды. Тарихи вакыйгадан Мөршидә Җихан репортажы. Шагыйр булып, китабыңны тотып кайтсаң иде туган ягыңа дип яза Татарстанның халык шагыйре Рауль Файзуллин. Менә без аның туган авылында, аның исемен йөрткән мәктәп сыйныфында басып торабыз. Татар теле һәм әдәбияты кабинеты сыйныфында аның музеена нигез салырлык җирлек тудырганнар. Тормыш бит катлаулы һәм күп. Без аның бер төгенә бутырмышны. Ләкин шушында куелган әйберләр дә күпмедер дәрәҗәдә минем яшәгәнлекнең бер билгесе җир өстендә. Мин аңа бик куанам. Көрәшчеләр кирәк дип уран салып килеп керде татар әдәбиятына Рауль Файзуллин. 22 яшендә СССР язучылар берлеге әгъзасы булса, 30да Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә, яңа гасыр бусагасына атлап кергәндә Рауль Файзуллин халык шагыйре исеменә лаек була. Татарстан Республикасы Президентының Мәдәният фонды шәхесләребезне барлау буенча аларның иҗатларын буннарга күчерү һәм башка бик күп эшләр башкарабыз. Рауль абый инде ул безнең күренекле якташыбыз, халык язучысы. Без андый якташларыбыз белән бик нык горурланабыз. Рауль абый белән һәр даим элемтәдә торабыз. Музейны ясаганда да без бергәләп аның белән эшләдек. Музейга кергәндә шагыйр тумышы белән авылдан дигән эленмә мәгълүмат каршы ала. Биредә Файзуллиннарның шәҗәрәсе тәкъдим ителгән. Менә бүген шундый дулкыннан атаган көн, ул табигый көн. Бүгенге көндә Рауль абый безнең гел без аңа карап үстек. Ул безгә маяк сыман. Музейның бер пичмагы Татарстан җирен танлаган Балык Бистәсе районында туып үскән күренекле кешеләргә багышланган. Менә безнең Абдулла Тукай әйткән, тәнгә мунча бар, җанга юк дип. Менә җанга мунча шушы әдәби музей инде ул. Монда безнең әдәби байлыгыбыз бар. Ул аны шундый киң күңеллелек белән Рауль абый үзенеке генә әйтмәде. Менә безнең район язучылар саны буенча иң зур, иң күп район. Бездә артистлар, журналистлар бик күп. Менә шуларның барысын да берләштереп, үзенең туган авылында ул үзенә һәйкәл сала. Язса җаныңны әсир итәрлек итеп яза, йөзсә узмаслык итеп йөзә дип бәя биргән иде танылган журналист, мөгаллим Ислам Әхмәтҗанов. Әнә шундый канатлы фикерләр зурайтып китап рәвешендә җыелган. Шагыйр булып туган дип әйтәбез. Инде 3нче сыйныфта укыган вакытта ул беренче шигырен язган икән, димәк, ана карынында ук бу сыйфат, бу шөгыль язылган булган. Татар шигъриятенә хайку шәкелен, ягъни рифмалашмаган шигырь жанрын алып килүче шагыйрьне музей ачылу белән котлауда ут күршеләребез Башкортстан вәкиле дә катнашты һәм Файзуллин йөзүләренең 45-сен Агыйделдә сынап карарга чакырды. Рауль Файзуллин тере көенә классикка әверелгән шагыйрь. Ул татар әдәбиятында гына түгел, башкорт әдәбиятында да хөрмәт ителгән, югары баһаланган халык тарафыннан иҗатчысы. Үз гомереңне мәктәбеңдә музей ачарлык итеп яшәү яхшы, әмма мәктәпләребез музейга әйләнмәсен иде. Алмашка кемнәр килә дип уйландырды үз чыгышында һәрвакыттагыча Җәлил хәзрәт Фазлыев. Зур иҗади шәхес кенә түгел, менә шушы туган ягын онытмавы, туган ягына ярдәм хисе белән яшәүе, мин үзем дә авылда тора кеше буларак бу яктан бик хөрмәт итәм. Алла Тәала хәерле гомерләр бирсен. Киләчәктә Рауль Файзуллин әлеге бүлмәдә иҗади очрашулар, балалар белән әңгәмәләр, шигъри кичәләр уздырырга ниятли. Нинди шатлык, картлык көнендә оныкларың сиңа рәхмәт әйтсә, матур итеп туган телеңдә. Әнә шулай Марат Әхмәтов Рауль ага шигырен укып үрнәк күрсәтте. Киләчәк буынга, яшь буынга, милләтебезгә мәхәббәт, телебезне яратырга өйрәтү өчен әлеге салон музей зур этәргеч булыр һәм дәвамлы булыр аның эше дип өметләнәбез. Халык шагыйре дигән мәртәбәле исемгә ия булучыга туган авылында аның исемен йөрткән мәктәптә үзе катнашында музей ачылу гайре табигый хәл түгел, шагыйрьне олылауның бер чагылышы. Мөршидә Җихан, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары өчен махсус Балык Бистәсе районыннан.